Башка хәбәрләргә күчәбез. Халкыбызның яраткан мәшһүр артисты Наил Дунаевны соңгы юлга озату мәрәсиме узды. Хушлашу Галискар Камал театрында үтте. Бирегә аның яраткан тамашачылары, театр, сәнгать әһелләре килгән иде. Наил Дунаев Курган зиратында җирләнде. Камал театрының сәхнәсендә тагын бер якты йолдыз сүнде. Тугрылыклы тамашачылары, театрның үз коллективы өчен әлбәттә бу йолдызны алар әле бик озак сагынып, юксынып яшәрләр. Наил Дунай башкарган рольләрне санап кына бетерерлек түгел. Көзге ачы җилләрдә Ибрахим, Мирвәли иш аршин җир, Ак егет ай тотылган төндә, Гефест ташлама утны Прометей, Гаяз шаткылар, Мирзахан ташкыннар, Нияз соңгы хат, Марат туй алдыннан әсәрләрендәге образларны күз алдына китергәч тә Наил Дунайның бөеклеген раслап булыр иде. Андый рольләре аның бихисап булды. Күп сөйләми торган, һәр вакыт дөресен әйтә торган кеше иде ул менә Дунай безнең театрда да аннан бөтен театр җитәкчеләре аннан куркып торалар иде. Аның белән сөйләшү бик иде. Ул бөтенесе күрә иде. Бөтен кимчелекләрне күрә, һәм шуларны әйтмичә калмый. Менә ул бит бик сирәк кеше дә Дунаев Николай Иванович Наил Дунай 1937 елның 3 майында Татарстанның Зәй районы Әхмәт авылында туа. Мәскәүдә Шипкин исемендәге югары театр училищесын татар студиясе тәмамлый һәм Татар академия театрында эшли башлый. Төрле планда төп рольләр башкаручы киң диапазонлы танылган артист. Күп кенә сәхнә образларыннан аның иҗади йөзенә хас булган ягымлылык, зыялылык бөркелә. Бер үк вакытта алар көчле кичерешләр һәм хисләргә тулы эчке киеренкелек, ышандыру көче белән сугарылган. Актерлык хезмәте белән бергә театр өчен пьесалар тәрҗемә итте. Казан мәдәният һәм сәнгать университетында актерлык осталыгы буенча укытты. Искиткеч актер. Менә сөйләп киттеләр. Театрыбызның йөзек башы, асыл ташы. Ул күпме гаҗәеп образлар тудырып калдырды. Күпме рольләрдә эшләде. 60 ел эшләде син театрда. Бер гаҗәп бит. Үлгенче дип әйтерлек. Әле менә ул ярты еллык кенә дә эшлидер дип әйтәсем килә. Ул менә күз алдымда белән ничәдер айлык, ничәдер 6-7 айлык гөрләшеп утырып фотоларга төшкән Николайда да бүген юк. Ул безнең күңелдә зак сакланачак. Үзенең кешелеклелеге, гадилеге белән. Бөек артистны спектакль тәмамлаганнан соң аяк үрә басып кул чапкан кебек, соңгы юлга да тамашачылар баш иеп, кул чабып озаттылар. Дунаев Николай Иванович Наил Дунай Казанның Курган зират комплексында җирләнде. Фәннур Хәсәнов, Ирек Хәмидуллин, Татарстан яңалыклары.